Бүгінгі күнде район архивында 107 ұйышма предприятияның 25.831 біремлік іші, 57 фотодокумент соқлана. 33 ұйышма предприятия 5 ел сайын документларын тапшыра. Бұл документлар біздің архива хранилищеде соқлана. Көбісі бұл фондларның инде ябық. Чөнки бұл документларны хасил еткән ұйышмалар, предприятиялар инде ябылган. Архив жерліктегі ұйышмаларының документларын соқлау, комплектлаштыру, исәбін алу һәм қоллану функцияларын башкара. Бүтін фонд һәм архив берәмлекләре Татарстан Республикасының бердәм архив мәгълүмат системасына тупланып бара. Шәхси документларга керә безнең ұйышма предприятияларның зарплата счетлары, шулай булгач алар һәр кеше ул документларны карый алмый. Безгә инде запрос керсә, без аларны карап, аларга тәртипләп, һәрбер санын язып бирәбез. Район архивы җирлегебездә күренекле шәхесләрнең тормыш юлын, һөнәри эшчәнлеген чагылдыручы шәхси документларны да кабул итә. Бу документлар күргәзмәләргә дә куела, докладлар әзерләгәндә туган як тарихын өйрәнүчеләр эшендә дә кулланыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.